Республика шәһәр районнарында 12 яшьтән алып 17 яшькәчә яшүсмерләргә ковидтан прививка ясау дәвам итә. Алабуга шәһәрендә беренче доза препаратлар кайтарылган. Яшүсмерләр вакцинаны ничек кичерә, алар арасында ковид белән авыручылар күзәтеләме? Хәбәрчебез белеште. Павел Петров беренче булып коронавирустан Спутник М вакцинасын ясатырга килгән. Бу минем аңлы карарым. Бигрәк тә әтием коронавирус белән авыргач, бу ширнең ничек авыр үткәнен беләм, дип уртаклашты Суворов училищесының 17 яшьлек курсанты. Сам захотел делать прививку, все-таки с этой эпидемией нужно бороться, и вакцина – это один из... Прививка ясатырга үзем теләдем. Бу эпидемиягә каршы көрәшергә кирәк. Мин аны йоктырудан шикләнәм. Әтиәнем белән дә киңәшләштем. Ризалыкларын бирделәр. Шушы көннәрдә Алабугага ковидка каршы Спутник М яшүсмерләр вакцинасының беренче партиясе кайтарылды. Барлыгы 100 доза. Препарат 12-17 яшьлек үсмерләрне вакцинацияләү өчен билгеләнгән. Спутник V кебек вакцина дозасы белән генә аерылып тора. Балалар вакцинасының дозасы ылларныкына караганда 5 тапкырга кимрәк. Я лично считаю, что с учетом нашей эпидемиологической ситуации в стране, Мин үземнең якын туганнарымның сәламәтлеген кайгырту үзеннән прививка ясаттым. Без бергәләп бу ширне җиңә алабыз. Әтиәни дә каршы килмәде. Табиблар температураны, кан басымын үлчәде, сәламәтлегем яхшы. Я делаю такую прививку первый раз. Эта вакцина у нас хранится в холодильнике. Беренче тапкыр шундый прививка ясыйм. Вакциналар суыткычта саклана 18 градус салкында. Ул 2 компонентлы. Ишатнадан соң икенче прививканы ясыйм. Башта педиатр үсмерләрне тикшерә. Яшүсмерләрне ковидтан вакцинацияләү балалар поликлиникасында һәм ата-аналарның язма ризалыгы белән генә үткәрелә. Я вообще считаю, что ответственный гражданин, он несет ответственность как за себя, так и за свою страну. Минемчә, прививка башка кешеләргә дә ягынты ясарга мөмкин. Кешеләр сәламәт булсын иде. Закон буенча, мин 15 яшьтә үзем дә хәл итә алам. Әлегә әтиәнем рапорт яздылар. Табиблар мәгълүматларына караганда, яшүсмерләр арасында ковид шире арту күзәтелә. Быелның гыйнварында Алабугада 10 бала авырган. Өлкәннәргә килгәндә бүгенге көндә коронавирустан 46230 кеше прививка ясаткан. Ания Гыйбадуллина, Гөлназ Гайни, Айрат Шайгалләмов, Татарстан яңалыклары, Алабуга. Татарстанда авыл укытучысы федераль программасында җиңгән 10 кеше 1 миллион сум күләмендә бер тапкыр бирелә торган түләү ала. Республикада авыл укытучысы федераль программасында катнашу өчен гаризалар кабул ителә. Гаризаны 15 апрельгә кадәр тапшырырга мөмкин дип хәбәр итте Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгының матбугат хезмәте. Бер тапкыр түләнә торган компенсация авылга, эшчеләр бистәсенә, шәһәр тибындагы бистәгә яисә 50 меңгә кадәр халкы булган шәһәргә эшкә килгән укытучыларга бирелә. Программада катнашырга теләүчеләр сайланган гомуми белем бирү оешмасында 5 ел дәвамында эшләргә тиеш. Программа 2022 елдан тормышка ашырыла һәм 2024 елга кадәр дәвам итә. Татарстанда мәктәп ашханаларын заманча җиһазландыруга миллиард сум акча юнәлдерелгән. Республиканың 44 районында 200-гә якын мәктәп ашханасы үзгәртеп корыла. Хәзер бу эш зур кылач белән дәвам итә. Ремонт бригадалары эшләргә тиешле проектлар әзерләнә. 180 мәктәп үз тәкъдимнәре белән чыкты. Исегезгә төшерәбез, мәктәпләрнең 30%-ында туклануны махсус предприятиеләр тәэмин итә. 70%-ында үз ашханалары исәпләнә. Язгы чәчү компаниясының нәтиҗәлелеге һәм темплары техниканың ни дәрәҗәдә сыйфатлы әзерләнүенә бәйле. Республика хуҗалыкларында чәчкечләрне, культиваторларны, тракторларны ремонтлауны, агрегатларны көйләүне дәвам итәләр. Буа игенчеләренең кышкы мәшәкатьләре турында киләсе репортажда. Быел Авангард агрофирмасы игенчеләре 30 мең гектарга якын мәйданда сабан культураларын чәчәргә планлаштыра. Шуларның 18 мең гектары бертөкле культуралар. Моннан тыш шикәр чыгындыры, соя һәм терлекчелек өчен азык культураларын чәчүдә каралган. Бу хуҗалык кырларында узган елның августында төшерелгән кадрлар, комбайннар, йөк машиналары, сәгать механизмы кебек төгәл эшли. Техниканы уракка иң югары инженерлык дәрәҗәсендә әзерләгәнгә шулай. Хәзер техника ремонтлауы тәмамланып килә. Бар эшләр дә җылытылган комплекста башкарыла. Барлык шартлар да бар, запас частьләр җитәрлек. Бартер техникада безнең кул аша уза. Җентекләп тикшерәбез, чистартабыз. Ватык механизмнарны табып көйлибез. Запас частьләр вакытында кайтарыла.
Николай Кудряшов фикеренчә, техниканы ничек яхшы итеп көйләсәң, кыр эшләрен уңышлы башкарып чыгуга ышаныч та күбрәк. Монда кимчелекләр була алмый. Техника проходит через наши руки. Нигездә барлык техниканы да үзебез ремонтлыйбыз. Авыррак, күләмлерәк килә эшләре булса, махсус сервис бригадасын чакырабыз. Безнең хуҗалык буенча барысы 114 трактор исәпләнә, шуның 20-се инернасы шуны. Безнең хуҗалык буенча менә 30 мең гектар җир язгы кырык эшләрендә эшләре башкарырга тиеш. Шулардан 18 мең гектар без бертекле ашлык үстерәбез. 1,5 гектар шикәр сендере, 1000 гектар ите суе. Язгы кыр эшләрен башкарып чыгу өчен җитәрлек күләмдә ягулык майлау материаллары 6000 тонна минераль ашлама әзерләнгән инде. Чәчү планы билгеләнгән. Кырларга чыгу төп чәчү эшләренә кадәр үк планлаштырылган. Язгы кыр эшләрен уңышлы итеп үткәрер өчен безнең барысы да горюче-смазочный материал достаточно количество безнең кайтарылган. Запасны тракторларны һәм сельхоз машиналары ремонтларга без 39 миллион сумлык средства уйырга планлаштырган идек. Шуның 35 миллион кайтарылды. Алар бөтенсе тракторларны ремонтлап, менә уже әзерлек дәрәҗәсенә җиткәр өчен бөтенсе кулланылды. Механизаторлар җитәрлек, алар 2 сменада эшләячәк. Алар өчен хезмәт шартлары, хезмәткә түләү шартлары бөтенсе булдырылган. Хуҗалыкта барлыктыр техниканы 1 мартка ремонтлап бетерергә җыеналар. Бер вакытта механизаторларны укытуны да оештырганнар. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Илдар Галәүдинов, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Фатирны ремонтлау бер бәләгә әйләнгән. Безнең редакциягә Казаннан берничә ел инде ремонтны тәмамлый алмаучылар мөрәҗәгать итте. Заказ бирүчеләр сүзләренә караганда, оста заказ биргән җиһазны һаман урнаштыра алмый, аның вакытын озайта гына. Тулырак мәгълүмат киләсе сюжетта. Я привезу, я доделаю, деньги я верну. Елена Веселова бу вәгъдәләрне соңгы ярты елда күп тапкырлар ишеткән. Килешү буенча 48 көннән соң яңа җиһазлар фатирга урнаштырылырга тиеш булган. Тик оста эшне һаман суза. 80% задатка, это 167 тысяч я ему. Сумманың 80%-ын, ягъни 167 мең сумын мин аңа бирдем. Тик фурнитура сатып алу җиһазларны беркетү өчен тагын акча кирәклеген әйтте. Тик заказны китергәннән соң да проблемалар күп икән. Үлчәмнәре дөрес түгел, фурнитура җитми. Останың ялган вәгъдәләренә дистәләгән кеше ышанган. Елена кебек үк ярык тагарак белән калганнар. Аның хезмәтеннән баш тарттым, акчаны кире кайтаруларын сорадым. Хәзер 1 елда 3 ай мин аннан акча ала алмыйм. Гыйнвар ахырында җиһазлар алып килергә тиеш иде. Март аенда ул шкафка нинди ишекләр куярга кирәклеген сорады. Нәтиҗәдә берни дә китерә алмады. Кешеләр бу машинник белдерүенә ышанмагыз. Акча алды, мебелдә акча да юк. Оста битләрендә башка фикерләр дә бар. Ул барысында вакытында башкарачаган раслый. Заказлар кабул итүне дәвам итә. Без теләсән инди корпусы мебель йомшак җиһазлар ясыйбыз. Ким дигәндә ай ярым, күп дигәндә 2 ай ярым эчендә. Моратның клиентлары хокукларын яклау өчен Роспотребнадзорга мөрәҗәгать иткән. Тик аның үз мәшгульләр белән эшләү вәкаләте юк. Бары тик полициягә һәм судка мөрәҗәгать итеп кенә проблеманы хәл итәргә була. Если мы говорим о гражданско-правовых отношениях, то есть невыполнении. Без гражданлык хокукый мөнәсәбәтләр турында сөйләсәк, бу очракта кулланучы заказы буенча йөкләмәне үтәмәү буенча дәгъваларны күрсәтеп, язмаша мөрәҗәгать итәргә кирәк. Әгәр бу дәгъвалар канәгатьләндерелми икән, кулланучы судка мөрәҗәгать итәргә тиеш. Акчаны кире кайтару мөмкинлеге бар. Бу чыгымнарны кайтару таләбе белән судка күмәк гариза язу. Шундый хәлдә калмас өчен юристлар хезмәт күрсәтү турындагы килешүне игътибар белән өйрәнергә киңәш итә. Фанис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Илдар Галәүдинов, Татарстан яңалыклары. Тапшыруыбызны кайгылы хәбәр белән дәвам итәбез. 5 февраль көнне 87 яшендә танылган журналист Казан Федераль университеты укытучысы Константин Куранов вафат булды. Константин Николаевич тумышы белән республиканың Биектау районы Садилова авылыннан. Ул үзенең бөтен гомерен журналистикага багышлады. 45 ел Казан дәүләт университетында укытты. Күп кенә журналистларның остазы булды. Константин Куранов Казан телевидениесенең үстерүгә дә зур өлеш кертә. Татарстан радиосында да эшләп ала. Татарстан дәүләт телерадио компаниясе мәрхүмнең якыннарының тирән кайгысын уртаклаша. Хушлашу мәрәсиме бүген Варваринский чиркәвендә була. Ул Арча зыяратында җирләнә. Бер никадәр тәнәфестән соң дәвам итәрбез. Хәзер алдагы минутлардагы темалар турында.
Сәнгать анархизмы күргәзмәсенең үзенчәлекләре Хәзинә галереясендә рәссам Владимир Нестеренконың күргәзмәсе ачылды. Ак калфак хатын-кызлар оешмасы 30 еллыгын билгеләп үтә. Актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы оешма рәисе Кадрия Идрисова. Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музееның Хәзинә галереясендә рәссам Владимир Нестеренконың 75 яшьлек юбилее уңаеннан сәнгать анархизмы күргәзмәсе эшли. Сәнгать әсәрләрен Ләлә Зәйнуллина күреп кайтты. Күргәзмәдә Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музеенда шәхси коллекцияларда останың гаиләсендә саклана торган 100дән артык график әсәрләре һәм картиналары урын алган. Бүгенге күргәзмәдә аның иҗатында зур урын алып торучы портрет жанрына тулы бер зал бүлеп бирелгән. Рәссам шәхси күргәзмәсенә авырып тору сәбәпле үзе килә алмаса да, туганнары улы бар иде. Владимир Нестеренко күп кенә үткән гасырда ул күбрәк проектировщик кебек танылган шәхес. Әмма без бүген аны зур рәссам икәнен дә күрә алабыз. Чөнки биредә без 100дән артык әсәрләрдә аның нәкыш белән бик яхшы шөгыльләнгәнен, график әсәрләре дә бик даими рәвештә бик яхшы булганнарына инана алабыз. Һәм әйтергә кирәк, 20нче гасырның 70-80нче елларында Владимир Нестеренко казанлыларның исендәдер дә әле күп кенә проектларны, объектларны чынга тормышка ашыра торган булган. Һәм ул Совет чорының иң беренче Казанда иң беренче дизайнерларның берсе дип тә әйтсәк була. Мәсәлән, рестораннар Казань, Перекресток, Акчарлак кебек, бар Бегемот, Кырлайдагы Габдулла Тукай музееның проектлары да беренче аның шәхсән эшләре. Бу татар бистәсенең проекты. Бу чынга ашырылмаган, кызганычка каршы проект, ләкин монда рәссамның төрле юнәлештә эшләгән күренә. Мәсәлән, ул монда нәкыш белән нәкыш өстенә ябыштыра топографик картаны, шул Казан картасын һәм шунда ук ябыштыра аларның калаш иттереп чын барлыкта булган безнең архитектур биналарны һәм аларны монда язып та тупландыра. Нәрсә эшләргә кирәк, нинди әйберләрне кушып, нәрсәләрне үзгәртер дип, менә шундый зур проект була. Владимир Нестеренко станок рәсеме һәм график әсәрләре белән аз билгеле. Аның эшләре рәсми күргәзмәләрдә сирәк кабул ителгән. Чөнки ул хакимият вәкилләре таләпләренә җайлашмыйча, үз сәнгатендә дөньяга карашын, рухи омтылышларын чагылдырып, ирекле яши һәм иҗат итә. Күргәзмә белән 10 мартка кадәр танышып була. Ләлә Зәйнуллина, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Сәйдәш мәдәният үзәгендә керәшен халык җырларын башкаручы яшьләр арасында Туым җындызы 12 фестивале бәйгесенең гала концерты узды. Теманы Искәндәр Гыймалдинов дәвам итә. Керәшен музыкаль иҗатын саклау һәм популярлаштыру, халык җырларын башкаручы үзенчәлекле ансамбльләр һәм солистлар ачыклау бәйгенең төп максаты булып тора. Башка еллардан аермалы буларак, быел катнашучылар арасында керәшен татарларыннан башка вәкилләр дә бар иде. Ә бәйгенең географиясе шактый киң. Туым җындызы төбәк-ара чара булып торганлыктан катнашучылар Татарстанның Казан, Чаллы, Түбән-Кама шәһәрләреннән, Зәй, Мамадыш, Кайбыш, Чистай районнарыннан, Башкортстанның Бакала районыннан, Чиләбе өлкәсе, Удмуртиядан килгән. Бу элек безнең гала концертларыбыз әзрәк әлбәттә түбәнрәк уровеньдә үтсә, быел инде Аллага шөкер, менә шушылай итеп зур сәхнәләрдән 200дән артык бала җыелып, бөтен республикадан һәм башка төбәкләрдән дә җыелып, менә шушылай итеп гала концертлар оештырабыз. Бу балаларның бик зур теләген уята торган фестиваль. 2011 елда фестиваль беренче тапкыр сайлап алу туры үткәрә. Туым җындызында катнашу өчен һәркем өлкәгә керәшен җыр биюләрен башкарырга тиеш була. Ә кемдер кичкенәдән керәшен иҗаты белән таныш булып, керәшен җырларын өйрәнеп үскән. Туым җындызы фестивале менә инде быел 12нче мәртәбә үткәрелә. Фестиваль оешкан вакыттан бирле үк керәшеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле ул инде оештыручылар рәтендә иде. Без инде иң беренче булып үзебезгә кадрлар эзлибез, чөнки менә шушы матур этнический фестивалебез ул безгә керәшеннәрнең матур мәдәниятен ачып сала торган фестиваль. Гала концертның узагында Бәрмәнчек керәшен фольклор ансамбле дә чыгыш ясады. Әлеге фольклор ансамбле
ансамбле бик күпләрнең йөрәгенә юл табып таналарга өлгерде инде. Фестивальдә катнашучылар арасында бермәнчектә эшләргә теләүчеләр дә шактый икән. Егет-кызлар күңелләрендә йөрткән хыялларын яшермиләр дә. Әтүм җындызы фестивале исә яшь катнашучыларга нәкъ шушы мөмкинлекләрдән тудыра да инде. Искәндәр Гыймалдинов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Быел милләтебез тормышында әһәмиятле берничә вакыйга билгеләп үтелә. Борынгы Болгар бабаларыбызның ислам динен рәсми кабул итүенең 1100 еллыгына зур әзерлек бара. Шулай ук Бөтендөнья татар конгрессы һәм аның каршындагы Ак калфа хатын-кызлар оешмасының 30 еллыгы да билгеләп үтелә. Татарстан радиосының чираттагы турыдан-туры эфиры шушы мөһим вакыйгаларга әзерлек мәсьәләләренә багышланды. Студия кунагы Ак калфак оешмасы җитәкчесе Кадрия Идрисова тиздән булачак чараларның эштәлегенә тукталды. Милли-мәдәни проблемалар буенча тыңлаучыларны борчыган сорауларга ачыклык кертте. Без дә аңа берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Адрия Рәисовна, хәерле иртә. Пандемия сез җитәкләгән оешма эшчәнлегенә нинди үзгәрешләр кертте? Без һәр җирдә үз эшебезне дәвам итәбез. Нинди генә ел булып карамастан, безнең үтәсе чаралар күбесе безнең үтеп бара. Безнең бит инде хәзер мөмкинлекләр зур. Менә хәзерге вакытта без төрле үзебезнең эшләребезне телевидение, радио ашада һәм инде бер-беребезгә Zoom аша очрашып та эшләребезне дәвам итәбез. Бөтендөнья татар конгрессының 30 еллыгына әзерлек ничек бара? Гомумән Бөтендөнья татар конгрессының 30 еллыгы көтелә. Бу бик зур чара. Чөнки кашан төзелә безнең Бөтендөнья татар конгрессы бу оешма? Менә илдә шундый вазгыять вакытында бер кемне берәү тыңламый, беркем берәү фикеренә кулак салмый, бик авыр заманнар 90нчы елларны кем генә хәтерләми икән. Менә шушы чорда үзебезнең дәүләтебездә, үзебезнең милләтебезгә, үзебезнең халкыбызга мөрәҗәгать итү фикере уяна. Ягъни берләштерү, халкыбызны берләштерү. Халкыбыз бердәм генә булганда гына без көчле дә фикерле дә була алабыз. Һәм шушы ният белән шул чорга безнең президентыбыз Минтимер Шәрипович, инде республикабызның беренче президенты Минтимер Шәрипович шундый карар чыгара. Съезд җыярга. Менә татар халкының съезды җәй көне 1992 елның җәе беренче татар милләтенең татар халкының съезды җыела. Монда инде бик күп илләрдән, бик күп кыдгалардан, Россиянең бик күп төбәкләреннән безнең шундый татарларыбыз, милләт вәкилләребез җыела. Һәм моны бөтен кеше үзенә шатланып, горурланып ала бу вакыйганы. Менә шушы вакыйга беребез белән аралашырга, татарыбызның көчле икәнен аңларга, фикерле икәнен аңларга ярдәм итә. Менә шушы нигездә, шушы көннәрдә безнең анда бик тә халкыбызга игътибарлы хатын-кызларыбыз җыела. Һәм алар берләшеп, шушы съезд вакытында берләшеп хатын-кызлар фикерләшә. Менә хатын-кызларга нишләргә? Һәм шушы чорда Бөтендөнья татар конгрессы каршында безнең хатын-кызлар оешмасы оеша. Бөтендөнья татар конгрессының беренче җитәкчесе безнең академиябез, бик галимебез, шәхесебез Индус Таһиров август айында шушы карар чыгара һәм шушы карар нигезендә безнең Бөтендөнья татар конгрессында үзебезнең хатын-кызлар оешмасы Ак калфак оешмасы оеша. Ак калфак оешмасының якындагы чаралары нәрсәләрдән гыйбарәт? Татар халкын киридән уяту, киридән барлау, кабаттан алар белән элемтәгә керү, аның өстендә бирәк тә безнең премьер-министр урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Габдулгаязов Шәйхразиев һәм бер төркем үзебезнең хезмәткәрләребез белән төрле өлкәләрдә очрашулар үткәреп, андагы проблемаларны шишеп, алардагы фикерләрен җиткереп, һәм бер-беребез белән элемтәне ныгытып, менә шундый эшләр башкарыла. Һәм инде үзебезнең татар хатын-кызларының да шушы көннәрдә оештырасы чаралары байтак. Менә безнең үзебезнең яшьләр театрында бик матур чарабыз булырга тора, узакламый. Анда инде фикердәшләр фикердәшләрнең очрашу кичәсе дип атала ул. Анда безнең инде медицина хезмәткәрләре белән һәм инде дә очрашу безнең булачак. Татар мамык шәле брендын оештыручылар белән дә очрашу булачак. Һәм инде фикерләшү булачак. Һәм шунда ук без төрле өлкәдәге укучы кызлар
ак калфак укучы кызлар бәйгеләрен оештырабыз. Менә бу безнең быел 5нче ел, һәм шуның җиңүчеләре төлке өлкәдән килгән укучы балаларыбыз 10нчы, 11нче класста укучы һәм шул вакытта күллиятләрнең 1нче, 2нче курсларында укучы кызларыбызның йомгаклау туры була. Алар белән дә монда килгән вәкилләребезнең безнең очрашу булачак. Һәм финал өлешен кызларыбызны бүләкләү өлешендә без шушы яшьләр театрында үткәрәбез. Менә бу да безнең бик зур чарабыз булып тора, чөнки без яшьләребезне, яшьтән үк кызларыбызны милләтебезнең аналары булырга тәрбиялибез. Икенчесе, менә безнең кичкенә балаларыбыз, 6-7 яшьлек балалар беләбез, татар кызчыгы, татар бәйгесе. Моны biz, ул безнең башланды, төрле өлкәләрдә, Казан шәһәрендә дә башланды, һәм аның йомгаклау өлеше апрель аенда булачак. Менә узган елны без пандемия чоры дибез, ул вакытта гына безнең бу эшкә 27 мең кеше тартылган, бөтен дөнья буйлап. Һәм быел да менә бер Совет районыннан гына Казанның 200 бала катнашырга әзерләнә. Кызларыбыз безнең хәзрәтләребез белән очраша. Бүгенге чорда менә диннең кирәклеген һәм гаиләле булгачта ничек балалар тәрбиядә кирәклеген без инде аларга төшендереп җибәргә омтылабыз. Кичкенә балаларыбыз белән җыелганда без һәр вакыт нигезебезне, үткәнебезне барлыйбыз. Ягъни шәҗәрәне безнең хәтта кичкенә балаларыбыз, 6 яшьлек балаларыбыз 12 буынга хәтле шәҗәрәсен өйрәнеп киләләр. Ислам динен рәсми кабул итүнең 1100 еллыгы уңаеннан дини оешмалар белән нинди уртак чаралар оештырасыз? Менә дини оешмалар белән без 1100 еллыкка әзерлекне инде без байтактан башладык. Узган ел безнең 6нчы хатын-кызлар форумы, ягъни җыены булды. Бу җыен вакытында без үзебезнең Рәшидә абыстай Исхакыйга багышланган кичә үткәрдек. Менә гаҗәеп тә гомер дисбесе дигән бу кичә безгә хатын-кызларга, төрле өлкәләрдән, чит илләрдән җыелган хатын-кызлар өчен менә гомер дәфтәрен актару Рәшидә абыстайның безгә үзебезгә дә гомерлек сабак булды. Ягъни гомерлек үзебезгә белем алып калдык. Менә бундай әйберләр, ягъни менә бундай иштәлекләргә мисалларны без бик күп китерә алабыз. Шуңа без инде хәзрәтләребез, абыстайларыбыз белән күп эшләр башкарабыз хәзер. Чөнки 1100 еллыкның нәрсә икәнен без тәгаенләп үзебезнең буыннарыбызга, хатын-кызларыбызга, аналарыбызга җиткерергә бурычлыбыз. Чөнки гаиләне хатын-кыз тота. Гаилә үзе дәүләтнең нигезе, чөнки ни генә эшләсәк тә без, дәүләтебезнең ни генә эше булса да без, иң беренче шушы үзебезнең милләтнең гаиләләренә мөрәҗәгать итәбез. Гаиләләр нигезле, милләтебезнең гаиләләре сакланганда гына дәүләтебез ныклы булачак. Кадрия Рәисовна, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Бөтен дөнья татар конгрессы каршындагы Ак калфа хатын-кызлар оешмасы рәисе Кадрия Идрисова белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.